birinci sonu dünya kurdu. Eydiniz, elegi sonuna күзәтү ясыйк. 1 сентябрь көнне biz редакция белән Лаеш районының Ташкилмән авылындагы мәктәпкә белем көненә бардык. Быел әлеге мәктәптә 38 бала белем алачак. Шуларның 4-се яңа гына мәктәпкә керделәр. Ташкилмән мәктәбенең бүгенге хәле, проблемалары турында безнең газетадан укып белә аласыз. Сарман районының Наратаста авылында күптән түгел авыл көне узды. Әлеге бәйрәмне оештыру өчен алар Россия президенты грантын утканнар. Бәйрәмнән репортажны безнең гәҗиттән укый аласыз. Мин яратам сине Татарстан дигән җырга быел 30 ел. Әлеге җырның көй авторы безнең яраткан карындашыбыз Габдулла Тукай премиясе лауреаты Роберт Андреев. Роберт Андреев әлеге җырның язылу тарихы һәм туган ягы турында безнең газетабызга сөйләде. 19 яшьлек комбайнчы Галя турындагы язма бик күпләрне кызыксындырачак, хәтта шаккатырачак. Яшьтәшләре рәхәтләнеп ял иткәндә, дискотекада күңел ачканда, тәүлек буе интернетта утырганда, ни өчен Галина Калашникова иртәдән кичкә кадәр комбайнда уңыш җыя икән? Белемлек рубрикасында көз башындагы изге көннәр турында яздык. 14 сентябрь синән көн, 21 сентябрь изге кыз Марияның туган көне. Белгәнегезчә, без авылларга зур игътибар бирәбез. Балык бистәсе районының Алампалан авылында командировкада булып кайттык. Көннән-көн кичерәя барган авыл учагын сүндермичә, ялкын өстәп торучылары кемнәр икән дип авыл урамнарыннан әйләндек. Шулай ук авылның утта янып торган бай-бай кызы Таня Муллина турында да газетабызга яздык. Әлеге газета һәрберегезгә дә ошар дип ышанып калабыз. 2021 елның ярты еллыгына һәм тулы бер елга язылу эшләре башланды, подписка башланды. Һәрберегездә безнең Туган айлар газетасына язылырсыз дип өметләнеп калабыз. Бергә булыйк. Һәр килешен җыртына Туган айлар килсен.